Исәнмез, кадерле укучылар. Без сезнең белән дәресебезнең теоретик өлешендә оксидлаштыру кайтарылу реакцияләрен электрон балансы белән тигезләргә өйрәндек. Хәзер бүгенге практик өлештә без сезнең белән мисаллар, биремнәр чишеп алачакбыз. Бирем номер 1. Түбәндә бирелгән кушылмалардагы элементларның оксидлашу дәрәҗәсен билгеләгез. Сезгә бирелгән H2SO4, SO2, магний NO2 икеләтелгән, кальций H, PO4 икеләтелгән. Беренче биремнең җавабы. Әйдәгез бергәләп карап тикшереп алыйк. Магний NO2 икеләтелгән молекуласын карыйбыз. Магнийның оксидлашу дәрәҗәсе +2, кислородныкы -2, азотныкы билгесе X дип алабыз һәм тигезләмә төзибез. Җә өчен тапкырлап ачабыз. +2 тапкырланган 1 плюс азотның җәшендә 2 тора, 2x килеп чыга шуңа күрә, плюс кислородның оксидлашу дәрәҗәсе -2 тапкырлыйбыз 4-кә. 4 ул безнең кислород индекста санны, җәшендә санга тапкырланган соң килеп чыга. Тигез була 4. Тигезләмәне чишкәннән соң x тигез була 3. Димәк, әлеге молекулада магний NO2 икеләтелгән молекуласында азотның оксидлашу дәрәҗәсе +3-кә тигез. Калган җавапларны экранда җаваплар белән чагыштырыгыз. Бирем номер 2. Бирелгән реакцияләрнең кайсылары оксидлаштыру кайтарылу реакцияләренә керә? Сез сайлап алган реакция тигезләмәсендә кайсы элементлар оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртә? Үзгәрүче элементларның оксидлашу дәрәҗәсен күрсәтегез. Сез экранда 4 реакцияны күрәсез. Икенче биремнең җавабы. Игътибар белән карап чыкканнан соң һәм тикшереп чыкканнан соң без күрәбез. Оксидлаштыру кайтарылу реакциясенә икенче реакция һәм өченче реакция туры килә. Әлеге реакциядә хлор һәм марганец элементлары оксидлашу дәрәҗәсен үзгәрттеләр. Өченче реакциядә тимер һәм магний элементлары үзләренең оксидлашу дәрәҗәләрен үзгәрттеләр. Бирем номер 3. Түбәндә китерелгән реакция тигезләмәләрендә кайсы кушылмада күкерт кайтаргыч, кайсы кушылмада оксидлаштыргыч булып тора? Электрон балансын язып аңлатыгыз. Сезгә 4 реакция бирелгән. Өченче биремнең җаваплары белән танышып үтик. Әлеге беренче реакциядә күкертнең -2дән оксидлашу дәрәҗәсе +6-га үзгәрә. Мәк бу реакциядә күкерт кайтаргыч булып тора. Икенче реакциядә күкертнең оксидлашу дәрәҗәсе 0, уң якта оксидлашу дәрәҗәсе -2. Күкерт 2 электронны китереп кушты. Димәк, ул оксидлаштыргыч булып тора. Өченче реакциядә сул якта күкертнең оксидлашу дәрәҗәсе +6, уң якта оксидлашу дәрәҗәсе +4. Димәк, ул 2 электронны китереп кушты һәм шулай ук оксидлаштыргыч булып тора. Дүртенче реакция сул якта да, уң якта да күкертнең оксидлашу дәрәҗәсе +6-га тигез. Димәк, ул оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та түгел, чөнки оксидлашу дәрәҗәсе үзгәрмәде. Дүртенче бирем. Оксидлашу кайтарылу реакцияләренең схемалары бирелгән. Электрон балансы методын кулланып, әлеге реакцияләрнең тигезләмәләрен төзегез. 2 реакция бирелгән.
Дүртенче биремнең җавабы. Әлеге реакция карагаштан йод -1-дән үзгәрә йод 0-га. Күкерт +6-дан оксидлашу дәрәҗәсе үзгәрә -2-га. Йод 2 электронны бирә, күкерт 8 электронны китереп куша. Реакциягә килеп чыккан коэффициентлар куеп тигезлибез. Әлеге реакциядә йоды водород кайтаргыч булып тора. Йод -1 аркасында сульфат кислотасы оксидлаштыргыч булып тора. Күкерт +6 аркасында. Икенче реакцияны карап үтсәк, хлор +5-тән үзгәрә хлор -1-га, күкерт 0-дән үзгәрә күкерт +4-га. Хлор 6 электронны китереп куша, күкерт 4 электронны бирә. Һәм килеп чыккан коэффициентларны матдәләр алдына куябыз һәм реакцияны тизләп бетерәбез. Димәк, 2 калий хлор OH +HS килеп чыкты 2 калий хлор һәм +HSO2. Калий хлор OH оксидлаштыргыч хлор +5 аркасында килеп чыкты һәм күкерт кайтаргыч булды. Кадерле укучылар, без сезнең белән бүген практик дәрестә оксидлаштыру кайтарылу реакцияләр тигезләүне электрон балансы белән өйрәнүне ныгытып бетердек. Бу сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып калам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз, киләсе дәрестә сезне көтеп калам.